Исәнмез, кадерле укучылар. Мен сезнең химия дәресендә күрүмә бик шатмын. Бүгенге заманда кеше химик белемнәрдән башка яши алмый, чөнки ул һәрдаим матдәләр белән эшли. Шуңа күрә кеше эзлекле рәвештә үзенең белемнәрен тулыландырып торырга тиеш. Без сезнең белән неорганик кушылмаларның әһәмиятле классларын өйрәнүебезне дәвам итәбез. Аның тагы да яңа серләренә төшенәчәкбез. Ышанам, бүгенге дәресебез күңелле һәм нәтиҗәле булачак. Минем алдымда матдәләр бар. Бу матдәләр бүгенге дәресне өйрәнергә безгә булышачаклар. Безнең дәресебезнең темасы нигезләрнең химик үзекләре һәм аларны куллану дип аталачак. Селтиләр һәм кислоталарның эремәләр тәэсирендә үзләренең төсен төрлечә үзгәртә торган матдәләр бар. Бу матдәләрне индикаторлар, латынча индикатор күрсәткеч дип атыйлар. Индикаторлар ярдәмендә кислота әче тирәлек яки селтә булуын, селтәле тирәлекне генә түгел, аларның булмавын да билгеләргә мөмкин. Әгәр эремәдә кислота да, селтә дә булмаса, андай эремәне нейтраль дип атыйлар. Әлеге слайдта сез кислота һәм селтә эремәләре тәэсир иткәндә төрле индикаторларның төсен үзгәртүен күрәсез. Селтәләр белән эшләгәндә куркынычсызлык техникасы кагыйдәләре. Селтә эремәсе киемгә яки терегә эләккән вакытта краннан агып торган су белән сабынлану тойгысы беткәнче юарга кирәк. Аннары көчсез кислота барад яки сиркә кислотасы белән нейтральләштерергә кирәк. Укучылар, әйдәгез, индикаторлар белән ничек эшләргә кирәк икән һәм индикаторлар ничек төсләрен үзгәртү турында тәҗрибә карап алыйк. Индикаторларны күрсәтү өчен мин сезгә натрий гидроксиды, хлорид кислотасы алдым. Һәм индикаторлар минем стилдә метилоранж, фенофталин һәм индикатор кәгазе. Шушылар белән мин сезгә тәҗрибәне күрсәтеп алам. Бер пробиркага натрий гидроксиды салам, икенче пробиркага хлорид кислотасы салам. Куркынычсыз техникасы кагыйдәләрен төгәл үтәбез. Этикетка уч ягында кала. Пробиркага эремәне 2 мл гына салабыз. Мин 2 реактив алдым. Икесе дә төссез, бер төрле, үтә күренмәле безнең. Һәм аларга индикатор салам. Индикатор метилоранж. Индикатор белән эшләгән вакытта индикаторны бер генә тамчы тамызырга кирәк. Бер тамчы мин тамызам кислота эремәсенә һәм бер тамчы тамызам нигез эремәсенә. Игътибар белән карыйк, нинди үзгәрү килеп чыкты. Кислота эремәсендә метилоранж алсу төскә керде, нигез эремәсендә метилоранж сары төскә керде. Чагыштыру өчен карыйбыз. Икенче пробиркаларны алам. Шулай салам хлорид кислотасы. Һәм икенчесенә салам натрий гидроксиды. Икенче индикатор белән тәэсир итәбез. Минем кулымда фенофталин. Тамызам, бер генә тамчы тамызырга кирәк. Һәм кислотага тамызам. Чагыштырабыз. Селтә эресендә фенофталин кура җиләге төсенә керде, ә кислотада фенофталин үзенең төсен үзгәртмәде. Минем кулымда бар универсаль индикатор кәгазе. Һәр шушы универсаль индикатор кәгазе белән ничек эшләргә кирәк карап бетәбез. Шулай пробиркага салам кислота. Пробиркага салам натрий гидроксиды. Индикатор кәгазе алабыз. Индикатор кәгазе сары төстә. Куеп карасак, индикатор кәгазе 6 белән 7 арасына туры килә. Бу безнең саннар күрсәтәләр тирәлекләрне. 0-га торган вакытта кислота ягына күчәбез, кислоталы тирәлек дигәнне аңлата. 12 ягына китсәк, ул безнең селтәле тирәлек дигәнне аңлата. Ортада нейтраль тирәлек. Шушы кәгазьне мин пробиркага тигезеп алам. Беренче пробиркага тигездем. Һәм шушы кәгазь кисәген куеп карыйм. Ул минем 1-гә якын тора. Димәк, безнең баягыда көчле кислоталы тирәлекне күрсәтә. Минем бирелгән пробиркамда кислота дигәнне аңлата. Икенче кәгазь кисәген алабыз, индикатор кәгазь кисәген алабыз. Һәм шулай ук пробиркадагы эремәгә тигезеп алам. Индикатор кәгазен куеп карыйбыз. Ул безнең 12-гә якында тора. Димәк, бу безнең көчле селтәле тирәлек. Шулай итеп без кәгазь белән эшләгән вакытта эремәгә тигезеп алабыз һәм менә шушы сызыкларга куеп карыйбыз, төсләргә куеп карыйбыз. Шуның буенча билгелибез пробиркада нинди тирәлек икәнлеген. Укучылар, нигезләрнең химик үзекләре өйрәнүне дәвам итәбез. Хәзер реакцияләрне тактада язабыз. Әйдәгез, тәҗрибәбезнең реакциясын язып алыйк. Без алдык натрий гидроксиды, язабыз натрий OH. Мин анарга сезгә салдым фенофталин. Фенофталин салгачтан натрий OH гидроксиды эремәсе безнең кура җиләге төсенә керде. Димәк, бу тәҗрибә эшләгән вакытта безнең белән селтәле тирәлек икәнлеген дәлилләдек. Һәм безнең барка килгән
кура жилетисінде эремеге мен сезге сульфат кислотасы салдым. Һәм бу вакытта безнең эреме яңадан тессезләнде. Ни өчен? Чөнки барка килде нейтраль тирәлек. Моны дәлилләү өчен реакция тигезләмәсен язып аңлата алабыз. Димәк, безнең барка килә натрий 2SO4. Нигә натрий 2SO4? Чөнки натрийның валентлыгы 1, сульфат кислотасы калдыгының валентлыгы 2 тигез. Шуңа күрә формула килеп чыга натрий 2SO4 плюс H2O. Ни өчен яңадан эреме тессезләнде? Барлыкка килдегән тоз натрий гидроксидыннан барка килгән һәм сульфат кислотасыннан барка килгән. Натрий гидроксиды да көчле, сульфат кислотасы да көчле. Тозлар барка килде икән, нейтраль тирәлек барка килде. Шуңа күрә фенофталин яңадан тессез төскә керде. Реакциянең тигезлеген тикшерәбез. Натрий безнең уң якта 2 атом, сул якта да 2 булсын өчен алга куям 2-лене. Саныйм водородларны. Водород 2 плюс 2 4, сул якта 4 атом, уң якта тигез булсын өчен су алдына куям 2-лене. Димәк, безнең әгәр дә игътибар белән карап алсак, реакциябыз тигезләнеп бетте. Килеп чыккан матдәнең исеме натрий сульфаты. Шушы кагыйдәгә таб реакция язып алыйк. Барий гидроксиды. Тикшерәбез. Барийның валентлыгы 2, чөнки периодик системада ул икенче төркемдә урнашкан. Гидроксо группаның валентлыгы 1-гә тигез OH-ныкы килеп чыга, димәк, барий OH икеләтелгән. Димәк, гидроксо группадан соң торган сан металлның валентлыгына туры килә һәр вакытта да. Плюс кушабыз хлорид кислотасы. Хлорид кислотасының формуласы H-хлор. Димәк, кислота водород атомынан һәм кислота калдыгынан торган катлаулы матдәләрне кислоталар дип атыйлар. Кагыйдә буенча барка килә тоз. Нәрсәсе ул тоз? Тоз ул безнең металл атомынан һәм кислота калдыгыннан торган катлаулы матдәләр. Кислота калдыгының валентлыгын белү өчен киләбез кислотага. Кислотада водородның индексын карыйбыз. Водородның индексында торла 1 тора. Шуңа күрә хлорның валентлыгы 1 була. Барийның валентлыгы 2. Килеп чыккан формула барий хлор 2. Плюс H2O. Димәк, кагыйдә буенча селтә плюс кислота барка килә тоз плюс су. Димәк, реакциянең тигезлеген тикшерәбез. Күренеп тора монда хлор безнең уң якта 2 атом. Шуңа күрә хлорид кислотасы молекуласы алдына мин 2-лене куям. Әгәр дә игътибар белән карап алсак, күренеп тора водородлар тигез түгел. Водород 2 плюс 2 килеп чыга 4. Димәк, мин су молекуласы алдына тигезләр өчен куям 2-лене. Иң соңгысы тикшерәбез кислородны. 2 кислород атомы сул якта, уң якта шулай 2 кислород атомы. Безнең, димәк, реакциябыз тигезләнде. Килеп чыккан матдәгә исем бирәбез. Барий хлориды. Нигә хлорид? Чөнки башлангыч кислота биргән кислота безнең хлорид кислотасы. Шуңа күрә матдәнең исеме барий хлориды килеп чыкты. Кислота белән нигез тәэсир итешкәндә, тоз һәм су барлыкка килү белән бара торган алмашу реакциясе нейтральләшү реакциясе дип атала. Икенче тәҗрибәне карап алыйк. Икенче тәҗрибәдә мин алам натрий гидроксиды һәм аңа кушам сульфат кислотасы. Нигезләрнең кислоталар белән реакция кергәнлеген дәлилләйбез. Натрий гидроксиды алам, пробиркага салам. Безнең натрий гидроксиды тессез эреме. Әгәр дә мин аңа сульфат кислотасы кушам икән, сульфат кислотасы шулай тессез бернинди тышкы яктан үзгәрешләрне күрмәячәкбез. Шуңа күрә реакция барганлыгын белер өчен индикатор кулланалар. Алам фенофталин, бер тамчы тамызам. Тамызгачны без күрәбез. Эреме безнең кура җиләге тисенә керде. Димәк, бу аңлата безнең проверкада селтәле тирәлек икәнлеген. Мин аңа кушам сульфат кислотасы. Эреме яңадан тессез төскә керде. Ни өчен шулай безнең барка килде соң? Безнең барка килде тоз, натрий 2SO4 ул нейтраль тирәлекне күрсәтә. Суда эриторган нигезләрнең икенче химик үзәкләре булып тора. Алар суда эриторган нигезләр уртача җылытканда таркалмыйлар. Өченче химик үзәгенә күчәбез. Кислота оксиды плюс селтә килеп чыга тоз плюс су. Кислота оксидларның химик үзәкләрен өйрәнгәндә бу кагыйдә белән сезнең белән танышып үттек. Димәк, бу кагыйдә кислота оксидларында химик үзәкләре булып тора һәм эриторган нигезләрендә химик үзәкләре булып тора. Әйдә, бер мисал сезнең белән язып алыйк, булган белемнәребезне ныгытып алыйк. Мен кислота оксид сүз ишетә икән, мин сезгә әйттем, поляга киләбез, язабыз кислота. Мәсәлән, алабыз H3PO4. Һәр вакытта саныйбыз валентлыкны, ничә валентлыкка тигез икәнлекләрен. Димәк, водородның валентлыгы 1-гә тигез, кислородныкы 2, санап чыгарабыз фосфорның валентлыгын. 2 тапкыр 4 була 8, 1-не тапкырыбыз 2-кә була 3, 8-дән алам 3-не кала 5, 5-не бүләм 1-гә, чөнки фосфорның индексында 1 тора, килеп чыга 5.
Бу безнең кислотада һәрбер химик элементның валентлыгын билгеләдек. Әйдәгез шушы кислотага нинди оксид туры килгәнлеген табабыз. Аны табыр өчен димәк язам мин PO кагыйдә буенча нигезләнеп эшлим. Нәрсә ул оксид? 2 элементтан тора, шуның берсе кислород булган катлаулы матдә оксид дип атала. Кислородның валентлыгы һәр вакытта 2-гә тигез. Фосфорныкын искә менеп карыйм. Бу кислотада 5-гә тигез. Мәк без язабыз 5-лене. Уртак ваклаучы була 10 һәм шуңа күрә безнең формула килеп чыга P2O5. Бу безнең кислота оксиды, фосфор 5 оксиды. Бусы безнең кислота ортофосфат кислотасы. Демәк, киләм кагыйдәгә. Алам мин эри торган нигез силте натрий OH. Язам натрий OH. Валентлыгы 1. Гидроксил группаның валентлыгы 1. Демәк, минем бирелгән формулам дөрес икәнен аңлата. Плюс кушам кислота оксиды. Кислота оксиды кайсы икәнен белдер өчен киләм поляга. Без сезнең белән санап чыгардык. Туры килүче кислота оксиды ул P2O5. Демәк, язам мин P2O5. Кагыйдә буенча барлыкка килә тыз. Нәрсә соң ул тыз? Металл атомнарыннан һәм кислота калдыгыннан торган катлаулы матдә тыз дип атала. Мәк бүлем. Кислота формасын икелешкә. Кислота водородтан соң калган бөтенлеше атала кислота калдыгы дип. Демәк, минем була кислота калдыгы P4. Тыз. Мәк металл язабыз. Натрий металлы. Язам PO4. Натрийның валентлыгы 1, P4-ның валентлыгы 3-кә тигез әйтеп үткәнемчә, аны белер өчен водородның индексына карыйбыз. Водородның индексында тора 3-ле, мәк кислота калдыгының валентлыгы тигез була 3-легә. Килеп чыга формула безнең натрий H2O4 плюс H2O. Кагыйдә буенча барка килә тыз плюс су. Әдәс реакцияның тигезлеген тикшерәбез. Натрий безнең сул якта 1 атом, уң якта 3 атом. Тигез түгел икәнлеге күренеп тора. Карыйбыз фосфорларны. Фосфор безнең сул якта 2 атом, уң якта 1 атом. Әгәр дә без натрийлардан тигезли башлыйбыз икән, фосфор тигез түгел кала. Шуңа күрә фосфордан тигезләргә тотынабыз. Фосфор 2, безнең уң якта 1 тигез булсын өчен молекула алдына куям икелене. Мәк карыйм уже. Фосфор безнең уң якта 2, сул якта шулай 2. Натрий атом булды уң якта 6, сул якта да 6 булсын өчен, демәк 6-ны белән 1-гә натрий гидроксиды формасы алдына куям 6-лыны. Калганнарын тикшерәм. Фосфорны тигезләдек, натрийны тигезләдек, саныйм водородны. Водород безнең сул якта 6 атом, уң якта 2 генә тора. Демәк, 6-ны беләм 2-гә килеп чыга 3. Демәк, водородлар тигезләнде. Соңгысы саныйм кислородны. Кислород 6 тапкыр 1 була 6 плюс 5 11. Демәк, безнең сул якта 11 кислород атомы, уң якны карыйм. 2 тапкыр 4 8 плюс 3 була 11. Демәк, безнең реакциябыз тигезләнде. Килеп чыккан матдәнең исеме натрий ортофосфаты. Эри торган нигезләрнең яки силтеләрнең 4-нче химик үзеге белән танышып үттек. 4-нче химик үзеге тыз плюс силте, килеп чыга яңа тыз, яңа нигез. Кыскача гына әйтегез, мин монда язам. Башка кагыйдәләрне тулысынча сез слайдтан карыйсыз. Слайдта тулысынча безгә язылган. Килеп чыга яңа тыз плюс яңа нигез. Мәк бирелгән безнең тыз эри торган булырга тиеш. Силте исемеге әйтеп тора ул эри дигәнне аңлата. Килеп чыккан тыз яки нигез икесенең берсе эремәскә мөмкин. Кагыйдә буенча килеп чыккан тызлар эремәскә мөмкин реакция язган вакытта һәм килеп чыккан нигездә эремәскә мөмкин. Гөмәнҗиштиреп әйткәндә, икесенең берсе эреме килеп чыгарга тиеш. Без моны белер өчен эрүшчәнең таблицасын карап эшлибез. Иң мөһиме башлангыч матдәләрегез эри торган булырга тиеш һәм килеп чыккан матдәгезнең берсе эремәскә тиеш. Тәҗрибәнең әдәкс реакциясын язып алабыз. Без сезнең алдык. Бакыр 2 сульфаты. Ул безнең купрум SO4 була. Бакырның валентлыгы 2, SO4-ның валентлыгы 2 тигез. Плюс куштык без аңа натрий гидроксиды. Натрийның валентлыгы 1, гидроксил группаның валентлыгы 1, формулабыз дөрес. Килеп чыкты. Купрум OH икеләтелгән. Килеп чыккан купрум OH икеләтелгәндә безнең гидроксил группадан соң индекста икеле тора. Ул безнең металлның валентлыгына туры килә. Плюс барлыкка килә натрий язабыз. Язабыз SO4. Натрийның валентлыгы 1, SO4-ники 2, чөнки сульфат кислотасы калдыгыннан барлыкка килгән. Килеп чыган натрий 2, SO4. Купрум OH икеләтелгән эрүшчәнең таблицасын карыйбыз. Һәм бу анда безнең эреми. Шуңа күрә укны аска таба күрсәтәбез. Ул була безнең эреми торган нигез.
Реакцияның тигезлеген карыйбыз, тигез түгел икәнлеге күренеп тора. Натрийлар тигез түгел, натрий баш алдына куябыз икелене. Игътибар белән сынап чыксак, реакциябыз тигезләнде. Ике яктада атомнар саны тигез булды. Укучылар тагын бер реакция белән танышып алыйк. Нигезләрнең, сулар итергән нигезләрнең тузлар белән реакциясын. Натрий гидроксиды алабыз һәм пробиркага салабыз. Кагыйдәләрне үтәбез. Пробирка 2 мл гына салабыз. Аңа бакыр 2 сульфаты салам. Әкренне стенкасы буенча агызып төшерәбез. Күргәнегезчә, бакыр 2 сульфаты безнең реакция кирде һәм безнең утырым барлыкка килде. Барлыкка килгән утырымны җылытабыз һәм нинди үзгәреш барганлыгын карыйбыз. Кырыягылыкны кабызабыз. Шырпыны кымга тыгып сүндерәбез. Проверканы җылытабыз. Җылыткан вакытта проверканы тулысынча җылытабыз. Аннары реактив булган урынны гына җылытачакбыз. Проверкада үзгәреш бара. Игътибар белән карасагыз, безнең зәңгәр утырым кара төскә керә башлады. Бу аңлата бакыр 2 гидроксид таркалды. Бакыр оксидына һәм суга. Купрум О, бакыр 2 оксиды кара төстә була. Укучылар хәбисең белән эреми торган нигез табабыз һәм эреми торган нигезләрнең кислоталар белән реакция кергәнлеген дәлиллибез. Магний хлориды алабыз. Аңа натрий гидроксиды кушабыз. Күренеп тора, безнең ак утырым барлыкка килде. Эрүшәнлек таблицасынан карыйбыз. Магний шикелләтелгән эреме, ул безнең ак төстәге утырым барлыкка китерә. Һәм шушы утырымны эретер өчен мин аңа салам кислота. Минем кулымда сульфат кислотасы. Утырымны эретер өчен болгатабыз. Димәк, безнең кислота нигезне эреми торган нигезне эретә, димәк, нәтиҗә ясыйбыз. Эреми торган нигезләр кислоталар белән реакция керә. Эреми торган нигезләрнең химик үзәкләре белән танышып бетик. Эреми торган нигезләр җылыткан вакытта таркалалар. Тәҗрибәбезнең икенче өлешен дәвам итәбез. Проверканы җылытканда бакыр 2 гидроксиды зәңгәр су төстән кара төскә керде. Хәзер шушының реакциясын язабыз. Кагыйдәсе булып тора сезнең. Эреми торган нигез таркала, барка килгән нигез оксиды плюс су. Купрум шикелләтелгән. Купрумның валентлыгы 2 гидроксид группаның кебер, шуңа күрә купрум шикелләтелгән килеп чыкты. Таркатабыз. Барка килде купрум О, ул безнең кара төстә. Температурада барды реакция һәм плюс барка килде безнең су. Игътибар белән карасагыз, безнең реакциядә ике яктада атомнар саны тигез. Икенче кагыйдәгә күчәбез. Икенче кагыйдәгә тәҗрибәнең әдәз реакциясын алабыз. Эреми торган нигезләр алар бер вакытта лабораториядә булмыйлар. Эреми торган нигезләрне тәҗрибә вакытында табабыз һәм аңа кушабыз кислота мәсәлән. Мин алдым магний хлориды, анарга куштым натрий гидроксиды. Магний хлориды үтә күренмәле ак төстәге эреме, безнең шулай бит укучылар. Һәм мин анарга куштым натрий гидроксиды. Бу безнең тыз плюс ри нигез. Әлегенә карап биттек без сезнең белән. Килеп чыга яңа тыз, яңа нигез. Башлангыч мәддәләр ри торган булырга тиеш, килеп чыккан берсе эреми торган булырга тиеш. Безнең килеп чыган магний OH икеләтелгән, нишин икеләтелгән? Магнийның валентлыгы 2 тигез. Карыйбыз таблицаны. Дмитрий Иванович Менделеев периодик системасын. Анда магнийның валентлыгы 2 тора. Мен әйтеп биткәнемчә, индекста сан безнең металлның валентлыгына туры килә. Плюс барлыкка килде тыз, яңа тыз, ул безнең натрий хлориды. Натрийның валентлыгы 1, хлорныкы 1, килеп чыган натрий хлор. Эреми торган нигезләргә стрелканы укна аска таба куябыз, куймасагыз да ул хатага саналмый. Тигезлибез. Димәк, гидроксид группа безнең уң якта 2, сул якта да 2 булсын, алгап куябыз 2ле. Әгәр дә башкаларын карап үтсәк, хлор безнең сул якта 2 атом алынган, уң якта 1 генә тора. Шуңа күрә алдына куябыз 2лене. Натрийны карыйбыз. Натрий безнең сул якта 2 атом, уң якта 2 атом. Магний 1. Димәк, безнең реакциябыз тигезләнде. Килеп чыккан матдәнең исеме магний гидроксиды, натрий хлориды. Реакциябыз тигезләнде. Без сезнең белән тәҗрибә вакытында эреми торган нигез таптык һәм анарга сульфат кислотасы кушып эреттек. Без дәлилләдек, эреми торган нигезләр кислоталар белән реакция кергәнлеген. Димәк, магний
гидроксидына кушабыз сульфат кислотасы. Кагыйда ремнигез плюс кислота килеп чыга тыз плюс су. Демәк, кагыйданы искә төшерик. Нәрсәсен ул тыз? Тыз ул металл атомыннан һәм кислота калдыгыннан торган катлаулы матдәләрне тызлар дип атыйлар. Килеп чыккан формуланың дәреслеген тикшерәбез. Демәк, магнийның валентлыгы 2, SO4 кислота калдыгының валентлыгы 2 карыйбыз водорның индексына. Мәк 2, монда безнең бирелгән формулада 1 һәм 1 килеп чыга индекста саннар. Плюс килеп чыга кагыйда буенча су. Реакциянең тигезлеген тикшерәбез. Магний 2 яктада 1 атом, SO4ләр 2 яктада 1 атом алынган. Саныйбыз водородларны. Водород 2 плюс 2 4. Ә безнең уң якта бер генә җирдә. Димәк, су алдына куябыз икелене тигезләр өчен. Мәк, водородлар тигезләнде. Саныйм соңгысы кислород. Кислород 2. Һәм безнең уң якта да 2 атом. Реакциябыз тигезләнеп бетте. Килеп чыккан матдәнең исеме магний сульфаты. Нигезләрен куллану белән танышып беттек. Минем кулымда кальций гидроксиды. Һәм кальций гидроксидын суда эретәбез, ничек атала исеме, һәм фильтрлыйбыз, ничек аталачак исемнәре карыйбыз. Фильтр кагазы белән эшләү тәртибе. Фильтр кагазы алабыз, аны 4-кә бөкләйбез. Эш ягы бер якта кала, берсен үзен айырып куябыз. Һәм без аны бүрәнкәгә урнаштырабыз. Бүрәнкәгә урнашмай, без аны бераз чылатабыз. Стаканга куям, әзерләдем. Алам кальций гидроксиды. 1 кашык салам кальций гидроксидын стаканга. Каты халәттәге атала сүндерелгән известь дип атала. Без стаканга салдык сүндерелгән известь. Мин аңа салам бераз су. Былгатам. Кальций гидроксиды ул эрешәнлек таблицасын карасак, суда аз эрешән матдә, суда эри, һәм игътибар белән карасагыз, ул безнең сөт төсенә керде. Шуңа күрә атала ул безнең известле сөт дип атала. Демәк, известь булса, судагы эремәсе. Мин шушы известле сөтне фильтрлыйм. Фильтрлау кагыйдәсе белән танышып бетәбез. Фильтрланган вакытта пыялы таякчык аша агызабыз. Пыялы таякчык фильтр кагазының стенкаларына тиергә тиеш түгел. Фильтрлана һәм чиста реме безнең стаканга агып төшә. Укучылар, карап алдык. Безнең чиста реме агып төште. Бусы безнең атала известле су дип атала. Кальций шикелләтелгән, сүндерелгән известь төзелештә бордо катнашмасы ясаганда кулланыла. Известь сөте, шикәр, сода һәм башкаларын җитештерүдә кулланыла. Известле су углекислый газны танып белүдә кулланыла. Мәсәлән, карыйк натрий гидроксиды. Натрий гидроксиды кәгазь, сабын җитештерүдә, текстиль сәнәгатендә кулланыла. Калий аш, сыек сабын җитештерүдә, аккумуляторларда кулланыла. Кадерле укучылар, без сезнең белән бүген дәрестә нигезләрнең үзекләре белән танышып биттек. Бүгенге дәресебез мавыктыргыч һәм файдалы булгандар дип ышанып каласы килә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.